Зей гүзәлләре машина йөртү осталыгы буенча ярыша 15 еллык тарихы булган Автоледи бәйгесендә быел 12 хатын-кыз катнашырга теләк белдергән. Автоледи – это не только участницы, это еще мамы, это жены, это не 12 человек, а 12 семей как минимум. То есть профилактика детского дорожного транспортного травматизма, как говорит у нас начальник ГАИ на первом месте, здесь налицо в самом лучшем проявлении. Автоледи 2023 бәйгесендә катнашучы кызларга ЮХИДИ идарәсе башлыгы Рамиль Гарифуллин да уңышлар теләде. Данный конкурс проводится у нас ежегодно. Уже некоторые, я смотрю, конкурсанты не в первый год уже участвуют в этом конкурсе и знают все правила. Данное мероприятие проводится согласно реализации программы 2014-2025 «Безопасные автомобильные дороги». Бәйге 2 этаптан торды. Беренче өлештә кызлар юл йөрү кагыйдәләрен ни дәрәҗәдә белүләрен сынадылар. Икенче этапта исә конкурста катнашучылар машина йөртү осталыгын күрсәттеләр. Галина Шайдуллинаның машина йөртү стажы 5 ел, тик шулай да бәйге алдыннан кагыйдәләрне яңадан искә төшерергә туры килде ди ул. Отпуск вакытында авылдан йөрергә туры килде. Шуңа күрә хәзер авыл белән Зей арасында йөрим эшкә. Әкрен генә шәһәр буйлап та йөрим. Әлмәткә дә барабыз, Чаллыга да барган бар. Әкрен генә правилаларны кабатлыйбыз, өйрәнәбез дигәндәй. Бәйге җиңүчесе дип быел да Светлана Миннеханова табылды. Ул 3нче ел инде Автоледи исемен ала. 2нче урында Динара Гыйльманова, 3нчедә Виктория Захарова калды. Җиңүче исә Зейданын Әлмәт шәһәрендә үтәчәк зона этабы конкурсында яклый. Адилә Бирханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре.